Сәмсіз эфирді қабарлар студияда Индир Сайфулина. Құрметті телевизор қараушылар, олдағы минутларда сіздің иқтибарға шәһәр һәм районда болып ұзған вақиғаларға қысқаша көз әту. Шығарылышының түп темалары. Районда санитар шестарту 2 айлығы иғлан етілді, бұл үште һәркім қатнашырға тиеш. Ауыл жерліклері арасында Яз Гүзәлі 2015 есіміне Қырым Сарай шебері лайық болды. Алтмыш йыл бірге Хансияр ауылында яшаушы Сираевлар бриллиант тойларын белгіләп өттілер. Ике мең унбишенче елның беренче апрелленнән Баулы муниципаль районында санитар-экологик чистарту ике айлыгы старт ала. Ел сайын уздырылучы әлеге чара быел бөек җиңүнең 70 еллыгын матур итеп уздыру, парк һәм скверлар елы игълан итү кысаларында үткәреләчәк. Районда санитар чистарту ике айлыгы игълан ителде, бу юнәлештә шәһәрдә һәм авыл җирлекләрендә эш башланды. Эшне оештыру башлап җибәрү хакында район башкарма комитетының инфраструктура үсеш буенча җитәкчесе урынбасары Гамил Ибраһимов аңлатып үтте. Аның сүзләренчә, 11 апрель көнне барлык оешмалар да шимбә өмәсенә чыгачак. Парк һәм скверлар елы буларак безнең шәһәрдә дә байтакына эшләр башкарыла. С 1 апреля у нас 1 апрельдән министрлар кабинеты карары нигезендә Татарстан Республикасы буенча әлеге чара старт алды. Барлык оешма һәм учреждениеләрдә катнашыр дип көтелә. 11 апрельдән 1 шимбә өмәләре башланачак. 22 апрель традиция буенча һәм 25 апрель числоларында зур күләмле өмәләр оештырачакбыз. Нефтчеләр һәм Татарстан проспектларына парк һәм скверлар елы буларак агачлар утырту күздә тотыла. Елдагыча үзәк урамнарда юлашак. Бу чорда административ комиссияләр эшләячәк. Шуп шар чыгару тиеше зурында шуп калдыру буенча тәртип бузулар булмаска тиеш. Һәркем үз өстендә җаваплылык тоярга тиеш. Будет работать административная комиссия. Административ комиссия эшләячәк. Шуп шар калган һәм җыештырылмаган территориялар өчен штрафлар каралган. Физик затларга 2000 сумнан алып, әгәр дә кабатланса 10000-гә кадәр, юридик затлар өчен 5000-нән һәм аннан да күбрәк. Санитар-экологик ике айлыкны үткәрү турындагы район башкарма комитеты карары белән сез тулысынча хезмәт кадан Слава труду район газетасының 1 апрель санында таныша алачаксыз. Индира Сайфуллина, Нәфис Газиев, Баулы телевидениесе. Баулылыларның быел да грант оту мөмкинлекләре бар. Татарстанда Ритек җәмгыяте социаль һәм мәдәни проектларының 6-нчы конкурсы старт алды. Бәйге 4 номинациядә үткәреләчәк. Шуларның берсе бөек җиңүнең 70 еллыгына багышлана. Бу турыда Республика министрлар кабинетында видеоконференция режимында үткән утырышта сүз барды. Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары Васил Шахразиев әйткәнчә, Татарстан бүгенге көндә социаль проектлар белән бик җитди шөгыльләнә. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк, республика бюджеты исәбенә генә түгел, республиканың алдынгы предприятиеләре ярдәме белән дә. Ритек компаниясе социаль мәдәни проектларга финанслар юнәлтә торган шундый предприятиеләрнең берсе. Ритек җәмгыяте һәм Лукойл хәйрия фонды социаль һәм мәдәни проектлары конкурсы кысаларында 5 ел ішінде Татарстанда 115 миллион сумлық 590 проектны финанслаған. Хызметкадан газетасына район башқарма комитеті жетекшісінің социаль мәселелер бойынша урынбасары Илмира Хыснулина хабар еткенше, ел сайын баулылар урташа 3 грант ұталар. Лукойл Хайрия фондының генераль директоры Игорь Бекетов конкурсының 4 номинацияда өтәшегі турында сөйләді. Бұл экология, рухи дүния һәм мәдәниет, спорт һәм бөйік жеңуінің 70 еллығына бағышланған жеңу номинациялары. Конкурста коммерция қарамаған дәулетнікі болмаған оешмалар, дәүләт, муниципаль бюджет оешмалары, жерле үзидарә органнары, масса күләм мәгълүмәт чаралары катнаша ала. Заявкалар 2015 елның августына кадәр каралачак, ә сентябрьдә җиңүчеләр игълан ителәчәк. Лениза Гәрәева, Нәфис Газиев, Баулы телевидениесе. Баулы техник транспорт идарәсендә барлыгы 28 ветеран бар. Узган атнада район башлыгы Рамил Гатиятуллин аларга юбилей медальләре һәм истәлекле бүләкләр тапшырды. Шәһәр җитәкчеләре һәм хезмәттәшләре белән очрашуга оешманың барлык ветераннары да килә алмаган иде. Баулы техник транспорт идарәсе җитәкчесе Марат Шәйхетдин сүзләренчә, бу чарада очраклы кешеләр юк. Һәр ветеран авыр сугыш еллары кичереп тылда эшләүенә түгел, һәрберсе оешма өчен тир түгеп хезмәт куйган кешеләр.
Сизнең барыгызга да олы рәхмәт. Сез зур хезмәт белән безнең оешманы алга җибәрү өчен тырышкансыз. Сезгә ныклы сәламәтлек һәм озын гомер телим. Ветераннарны тәбрикләү өчен Баулы район башлыгы Рамил Гатиатуллин да килде. Җирдәге тынычлык, мул тормыш өчен ул ветераннарга рәхмәтен җиткерде. Кадерле көннәр безнең. Сезне бүгенге төз безнең бик матур көнде. Без җыелыштык менә зур безнең үтенечебез бар сезгә. Иң башта сезгә исәнлек саулык. Сезне менә бу бик награда бик безнең җиңүнең 70 еллыгы килеп җитте бит. Шуның өчен менә мондай наградалар учредит иттеләр. Без рәхәтләнеп сезнең шын күңелдән бүген тәбрик итәбез. Бу зур бәйрәм белән. Рөхсәт итегез шушы наградаларны сезнең пиджакларыгызга бүген куярга. Бүйүк Ватан согушу ветераны Гыймазетдин Ямалетдинов ауыр согуш афатларын үз жилкесинде татыган киши. Совет солдатларынын жол кырында ятып калууларын ул бүгүн да көз яшлери менен эске түшүрө. Илинин туган жеринин һәр адымын саклоо үчүн өмүрлөрүн да кызганмаган алар. 44-нчы жылы мен согушта болдум. Венгрияда Будапешттен 40 километр западный согушка кирип кеттим. Венгрияны уздум. Австрияны уздум. Чехословакияга Атлантический океанга барып чыктым. Оборонаны прорвайткан чагында. Барып урнаштык, окуп... Прямо... Кеттегі жерге. Окуплар пазып біз яттык. Шул біз жатқан жерден бір... 2 километр жеткештін, неміс траншейна барып чықтык. Траншей юк. Кой жерде култаршай тұра траншейда. Солдат өлген, неміс солдаты қол таршы айтып тұра. Же ояғының мына шылай өткен, мына ояқ башы көрініп тұра. И шул кіні кіріп кеттік. Шул ук күнне тагын район башлыгы 3 ветеранны үйлөрүнө барып тәбрик итте. Аларның берсе тыл һәм хезмәт ветераны Сәвия Ханнаева. Ул да авыр сугыш елларын яш үсмер вакытларын исенә төшерә. Сугыш башлангачыннан әти 14-нче августта. Ул чагында коммунистлар бик мен инде уйлыйм, коммунистлар бик честный булганнар. Әти бурынбыдан да калган булыр. Алар добровольно китте безнең әти. Әни зур гына авырды. Ул чагында 31-нче августта әни бәйләде. 14-нче августта әти китте, 31-нче августта. И мәктәпне ул елны 1 сентябрьдә башламадылар, 1 октябрьдә. Без аннан соң авылга кайттык, әбиләргә, тымытыкка. Ул елны мен колхозда эшләмәдем, мин 7 класска күчкән идем, 7-ни бетергәч, 42-нче елда мен колхозда эшли башладым, 7 класс бетергәч. Бала чаклары, яш үсмер чырлары бу вакытларга туры килгән һәр өлкән буын кешесенең башыннан кичкәннәре үзе бер тарих. Индира Сайфуллина, Елена Давлетова, Нафис Газиев, Баулы телевинесе. ЗАГС бүлегендә бриллиант туйларын билгеләүче Миннезәки һәм Зәйтүнә Сираевларны котладылар. Бөек җиңүнең 10 еллык юбилеен бәйрәм иткәндә өйләнешкән Сираевлар бу зур бәйрәмнең 70 еллыгын гаилә бәйрәме белән бергә үткәрүләренә бик сөенәләр. Баулы районы Хансер авылында гомер итүче Зәйтүнә һәм Миннезәки Сираевлар бергә яшәүләренә 60 ел тулуны бриллиант туйларын билгеләп үттеләр. Алар икесе дә авыл хуҗалыгында эшләп лайыклы ялга чыкканнар. Әлеге пар 5 бала үстергән, бүгенге көндә аларның 9 оныклары, 8 оныкчыклары бар. Сираевларны бәйрәм көннәре белән район башкарма комитеты җитәкчесенең иҗтимагый сораулар буенча урын басары Илмира Хуснуллина, Хансер авыл җирлеге башлыгы Захид Галләметдинов тәбрик иттеләр. Первый, дядя Баха, без Биг Шоп, сидим у нас, юбилей без тут, туда у нашего души. Все на то, бля, вот эти игры вырешаем, когда сидим у Унган Тараш, пил, ящер у нас, пил так, заметкен, ветеран на мной, искал президента разбирательный, Башкарма комитетінің атырақтай, менің бәқіттен қалды сізді білетлерге. Үрікші айттығыз, мені Сирай, мені Зәки, Шығақ ұлын
yaşadık bileklerge bize iselik sağlık, bəxil, tırış durmuşlarge. Suğuş çorunda köp yıllık fidakar hizmeti tırışlığı için Minni Zaki Sirayevka büyük jeñuünün 70 yıllığına otap şağırılgan yubiley medali rahmet hatı tapşırıldı. Şulayık veteranğa Tatarstan prezidenti bulagı da berildi. 60 yıl boyu bir-birsine tuğru bulup matur yaşagan Sirayevlar süyünüşlü küz yaşları aşa rayonunun maqtaulıq aileleri tirkelgen kitapka kol koydular. Gömürleri boyu balalar bəxti, olarının turmuşları için jan atıp yaşagan etiyenilerine, balalar xamınıqlarının da eytir sözleri, tilekleri bir hesap buldu. Bolalar üstürgende kalxoz ışında loyıklı yolda şaqta uz hujalıqlarında bir de tik tırmağın ota ana olarga yaşau ülgüsü, kinerşi, ağır şaqta dürüst yöneliş birüşi yoktu moyaq. Mine olar şul yaşlarında buluğa da qaramastan, her vaqt ipiyi salıngan, pirulu pirşken, mınçay ağılgan, bolaların her atna sayın şula itirip başalalar. Bizni eybet itip uzatıp bolalar, biz otkanga hal bilgenge rahmet okuylaralar. Biz kaytıp bir işleşlemişi temin rızıklarına aşıbız da kitip barabız. Olarga min rahmet, üz yakşılıkları üzlerine eğlenip kaytsın tügül, mine balalarından, unuklarından ilgili kürsünler aldı günlerde. Bu olay eybet üstlük. Birbirimizin bir okutta bir etmedik. Birbirimiz getirdik 20 vardı. Bu eybet normal üstlük. Eteylerine zor bir rahmet. Otna sayın kayta. Biz kaytmış kalan otna bizim bir sirek. Biz kaytuğa etey bizge müşasını yapıp buya, yine aşağılığa temin rızıklarını pişirip buya. Rahmetli biz. Hazır güzel bizim malaların işi bitiriyor. Abi bilen babayının iskitkiş motor bayramları, biz onları tam burkatta tebrik edebiz. Onlar gab hadi oğul kişileri bulsa da, şu hadilik ne alır da ikisinde bütün kişide, bu, küp kişide bulmasılıklardan bile merhametlilik, umganlık, tırışlık. Olar 81-82 yaşlarında bolsalar da homanda tırışıp, üst kişileri bilen mol tuvar tutup, bokşa üstürüp, berengisin üstürüp, bağlarga yerdem edip yaşaylar. Küp güne aileler kuşada yaşayışlar, olar bağlara koytalar da otnasayın, işlerini işleyler, dizere oşarga pişirip, evi oyları yuğundurup, oşatıp giderler. Ablar kirisinşi, olar bağlarını kunağı itirşinşi, okara kütüp duralar. Yaşay, bizge qarata bir merhametli olar. İsen sağ bolsunlar, uzun ömürlü bolsunlar, por konatlı bulup uzun uzak yaşasınlar. Zeytuna opağada Minni Zaki abıyğa da suğuş yetimlikleri ağır hizmetinin ılı başı dedigen. Kişkine şaqtanıq olar kalxoz kırlarında, fermalarda ağır iş başkarganlar. Biz indi utağdan kaldırmadılar, beleke şaqtan indi yer şüpleri şüplep yeride indi peşinde. Biz indi iş var, şunarga ektiler indi anansın. Bizning ataylar qochmagochdan bizga ishunuk dedi. Sog'ish bitgandan endi obzini sog'ishdan qochqoch tog' boshinda ketib turdik, qotadi degan xabarini eshitgach. Obzirini bo'lib qotdi, atay o'lib qoldi. Ishlagan vaqtlaringiz mana umringiz nindi xizmat bilan bitta foyda o'tdi. Men boshdan yoshdan sarqlar beranlar qoradim. Firmada ishladim. Onun otlarga pishan chopdim. İkişer furman kinine, irtek iş dış kaçaydım. Örmeyeden kaçkan, suğuştan kaçkan avzılar, ana aşatalar idi. Ondan sonra Silsayt'ta iden yuvdum. Bunkut bile Silsayt'ta iden yuvup yürüdüm. Ben min avilar halinde ya suğuşka gitmişim. Onlar bile tek at kıvıp sabahın sürüp tırmağla yürüdük biz anda. Ul bala şakaların bir de kaldırmaya ul vakitte. Bizim kebiklerini. Bak Allah örmeye suğuşka gitmişim. Lan bizi biz yakaldı bitiniş. Hayır, bir hatun kızlar bile biz bütün işini şu şaşılarını barabında şu işle bitirdik biz. Hayır, kart kuru bala şakaydı o vakitte. Başta örmeye gittim 50. yılından kaç kaçında ise atları karaya koydular, ben at yaratıcı kişi kalem etti. Hayır. Ondan sonra 10 yıl işlediğinden sonra biller avurtkaç, beni şaban itip koydular. 30 yıl şaban işledim. Ondan sonra pensiyaya çıkmış, daha 6 yıl işledim. Nişik gine bulmasın, ağır tırmış da iş de bala koyğısı da Sirayevlar oylesin çitletip ütmegen. Olarının onlaşıp, bir-birsin yaratıp, ham hürmet itip yaşayuları, her ağırlıqını jeñip şağarga küş ham kuvat birgen. Sabır bulurga kerek, ütkere bilirge kerek. Bars işinde küş kırışmasga kerek, onlarga kerek. Bu dünya şulay bara deyip, şulay yaşa deyin. Şınlapta bu matur gailege olar ütken gömür yoluna qarıysın da, olarının minnerge urnak ikenligin, yuqqa yaşamaganliklerin anlıysın. İndira Sayfullina, Ruslan Şayxettinov, Baulu Televinisi.
23 Mart'tan 26 Mart'a kadar Divan Boz Sarayında Büyük Jeñiñiñ 70 yıllığın beyrami toksalarında bütün Resey hokey turniri bolup uzdı. Respublikanın Bügülme, Majga, Orenburg, Penza, Tuymazı kibik zor şehirlerinden 2006 yılda tuğan yaş ösmirler oyun tuttular. Hokey oyunları komandalarının kiyerinki ham kızıqlı oyunu bilen bir neşe gün devam etti. Oyunlarının barışı bilen bizni Divan Boz Sarayı direktörü Raul Muhammadjanov tanıştırdı. Turnir все российский, чемпионда bizim Пенза şehrinden komanda Дизель келді, Оренбургтан Газпром, Мажга, Луч komandası, Шлайк Башқұртстаннан Туймазы komandası, Бүгілме һәм өзіміздің баулы komandası қатнашты. Турнир бик кызык, бик күчлі, бик Etrafıyla komandalar hazırlar, birbirisi bilen koşudurlu her bir oyunda birbirisi bilen şimdi sözde tabirde bulmayalar. Yüzden kişilerin jellemişi, varlık en ilgilerin birip Barsa'da jingir yatırıştılar. Hem indi bine Zakriti vakitinde eti bittik, bu turnirde jingirli şey yok. Çünkü ulu bağlar, yüzleri bine spor bilen şükürlenirler, hakini yaratalar. Әйінде бұл хоккейда түрлік шығыр алмай, шынке бұнда өзінің силы, воли, нық бұлырға тейш, әттенелерінің шыл пайдаланына бейтасы келі әттенелерге бек зұр ақмай, бауырларын еріккен үшінде біздің сұңғы турға шақылы, біздің әлі орынлар білгелі түгілді, шынке командыда әйттімітін бір-бірсі білен тегізлер еді. Oyun neticeleri boyunca birinci oranını Majga şehrinin Luş komandası, ikinci oranını Penza'nın Dizel oyuncuları, üçüncü oranını Tuymazı'nın Divan komandası layık buldu. Jeñişlerge kubuk ham medaller tapşırıldı. Mından tıştağın tomoşaçılarının ayrım ihtibarın yollagan 5 oyuncuğa istelikli bülekler tapşırıldı. Şulayık matur gadat boyunca en şap hücumşi Majga komandası oyuncusu Ivan Tapırken, en yaxşı soqlaushi bauludan Edgar Şevaliyev, en şap hopkaşı isimine Orenburg komandasının Ivan Şerevişenko büleklendi. Oyuncular her birisi turnirden kanegat qaldı, olar hokey türün yuqqağına soylamağanlar. Мен хоккейді яратқанға сайладым. Мажга шаһарынан келдік. Телевизордан да хоккей көруге яратам. Бүгін біздің хәлеткіш ойын болды. Бірінші, үшінші орындарды алу мүмкіндігі бар еді. Менің де 4 жыл хоккей ойнаймын. Менің голлар кіртерге бик ұшы. Мен де Мажга командасынан. Біздегі ойындар бик қызықлы деп санаймын. Біз жеңуші. Индира Сайфуллина, Руслан Шайхатинов, Баулы телевизиясы. Жұмға күнді Баулыда Ескі Қазан Түгерек ойыны Республика Татар Фольклор Фестивалінің екінші зона туры өтті. Узған елні зона туры Ознақай шәһірінде өткен еді. Бұйыл фестиваль тарихында бірінші тапқыр фольклор коллективларын Баулы қабыл етті. Фестиваль бұйыл 7-ші тапқыр өтті. Конкурсының район этабында сайлап алынған коллективлар зона этабында шығыш ясай. Бұйыл Татарстанның күн яқын шығыш районлары кірген зона конкурсын өткәрі орын етіп Баулы шәһірі сайланды. Соңғы жылдарда біздің мәдениет министрлігі біздің бұрынғы ұмытылып қалған елаларыны жаңадан тұрғызу. Бұрынғы ұмытылып жоғала башлаған мінәжәтләр, бұрынғы жырлар, бәйітләр, ойын құралдарында оларны жаңадан дүниеге қайтарырға, міне біздің тамырларымызды оларға, оларны қайтып өзіміздің ғұрып ғадәтлерімізді жоғалтмасқа иде деген пікір білер міне шушы жаңа конкурс ұйыстырды Түгерек ойын деп атала ол міне музейде бұла бит әлі теге бұрынғы киімдер бұрынғы экспонатлар енді дейбізейме шуларны сақлау ниетімнен міне шушы конкурсты ұйыстырылды мәдениет министрлігі меніңше бик зор іс бұл Çünkü dersine gittiğinde biz bigrek de balalar, bizim jırlarımızı bilmeler. Elik abi babaylarına bilirler. Hazır minnetlere şunsu sindirle, şuşu beygede, şuşu konkursta bir kum yaşlar katnaşalar. Kızık sınavlar, bizim özümüzün kırıp adetlerimizin, yıllarımızın, jırlarımızın ilenir getirirler. Bu Bağlı'da bir zor beyrem, biz sinirşip geldik bunda. Hatta şuşular bir kum Баулыға Татарстанның Элмәт, Бүгілме, Сарман, Лениногорск, Ознақай, Мүслим, Ютазы районнарынан һәм күрше Башқұртстаннан фольклор коллективлары килде. Ижат коллективлары кеш утыру, яңғыр бұтқасы, құдағы түшіру, ұршық тәгәрәту, балаға исем қошу,
kilinge suyulu kursatu, yigitlerini soldat hizmetine uzatu, qatıq tämleşu, uraq qatışu kibik yolalarını sahnede kursettiler. Münajetler ettiler, xalıq oyun qurallarında oynadılar, xalıq jırların başqardılar. Biz Bügülme yağından Qorabaş pasiyolgunu. Bik tırışıp, əzirlendik. Bu bizim için bik mühim konkurs. Mada bütün yoktan kilgen tatarlar jela. Biz mada qatnaşuğuzga bik şat, biz bik tilap kilemiz. Bizning yılabız atala qunaqlaşu deyip, biz indi elik-elikten əbi babalarımız bir-birisine qunaqqa erişkenler, şulay bir zor qayla bulup yaşagenler. Biz onlardan sorashıp, mina şunday matur yıla kursettik. Kiyimlerini de sorashtık, neşe qalar kiyingenler, neydi qalfaqlar kiygenler. Фестивальдә Баулы районының Асылыяр вокаль ансамбле, Талиян гармончылар ансамбле, Иске Шүте авылыннан гармончы Факил Захретдинов һәм Кызылыяр авылының Нәүрүз халык фольклор ансамбле тәкъдим итте. Кызылыярлылар тамашачыга уракка төшү күренешен тәкъдим иттеләр. Чыгышларны абруйлы жюри, Казан дәүләт консерваториясе профессоры Сәгыйт Хәбибуллин, Республика милли мәдәниятне үстерү үзәге директоры урынбасары Гали Габдрахманов, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университеты профессоры Алсу Иникеева, Республика милли мәдәниятне үстерү үзәгенең баш белгече Фәридә Кислякова бәяләде. Фестивальнең зона турлары тәмамлангач, апрель аенда 3-нче турга үтүчеләрнең исемнәре билгеле булачак. Ә гала-концерт 30-нчы майда Биектау районының Иске Казан Ашык этнография музее территориясендә булачак. Кадрия Гыймазова, Руслан Шайхыптинов, Баулы телевидениесе. Жумга көнне Ватан яшьләр клубында Яз гүзәле 2015 бәйгесе булды. Шиберлек, нәзакатлелек һәм иҗат бәйгесендә Баулы районының 5 авыл җирлегеннән туташлар һәм ханымнар катнашты. Яз гүзәле тажын алу өчен Кырым сарай, Поповка, Покров, Рустамак, Потап Тумбарлы, Алексеев кауылларыннан гүзәл затлар көч сынашты. Чара башланганча безнең төшерү төркеме аларның әзерлекләре хакында кызыксынды. Кемдер кыска гына вакыт эчендә әзерләнгән, икенчеләр тәфсилләп, һәр нәрсәне уйлап, темасына туры китереп, гореф-гадәтләрен дә онытмыйча, ныклап әзерләнгән булып чыкты. Дөресен әйткәндә, миңа конкурста катнашачагымны 1-2 көн элек кенә әйттеләр. Шул вакыт эчендә мин әзерләндем. Үземнең авылны яклар өчен бар көчемне куячакмын. Дусларым, туганнарым белән уйландык, әзерләндек. Визитка белән милли аш әзерләүне дә тиз арада әзерләдек. Әзерләү үзе бер кызык. Кичкенә балам булуга карамастан әзерләнергә туры килде. Әкрен генә әзерләндек, репетициялар ясадык. Әлеге чарага озак кына әзерләндем. Миңа дусларым, авыл мәдәният йорты хезмәткәрләре ярдәм итте. Барлык көчне куеп әзерләндек дип әйтә алам. Бәйге барышында катнашучылар берничә этапта үзләренең сәләтләрен күрсәттеләр. Башта алар "Исәнмесез, бу мин" дип исемләнгән визит карточкасын тәкъдим иттеләр. Икенче этап тормыш прозасы. Монда гүзәл затлар тормышның төрле хәлләреннән чыгу юлын эзләде. Бу минутта аларга шикле вакыт эчендә ситуациядән үз дигәннәренә ирешү максаты куелды. Өченче бәйге иҗади юнәлештә булды. Кызлар һәм ханымнар сәхнә осталыкларын күрсәтте. Покров Рустамактан Ирина Золотарева милли киемнәрдән сәхнәгә чыгып, үз милләтенең асыл кызы икәнлеген күрсәтте. Ә Кырым сарайдан Дарина Ганиева чыгышын тамашачылар сокланып карады. Кызлар өчен 4-нче бәйгедә авырлык тудырмады. Алар өйдә пешереп алып килгән милли ашлар белән тамашачыларны һәм жюри әгъзаларын сыйладылар. Кайбер катнашучылар үз халкының милли ашын, икенчеләр өйдә яратып пешерә торган ризыкларын тәкъдим итте. Соңгы этапта гүзәл затлар кием үрнәге күрсәтергә һәм аны якларга тиеш булды. Һәр очракта да алар үзләренең шибер, оста, иҗади һәм нәзакәтле икәнлекләрен күрсәттеләр. Бәйгегә нәтиҗә чыгару гел ир затыннан гына торган жюри әгъзаларына да җиңел булмады. Алар һәрберсе үз фикер
фикерләрен җиткерделәр. Шын яз яшьлек һәм матурлык бәйрәмен оештыручыларга һәм иганәчеләргә үз рәхмәтләрен әйттеләр. Әмма һәр яхшының матурлыкның да иң шәбе була. Яз гүзәле 2015 исеменә Кырым сарайының инглиз теле фәне укытучысы Дарина Ганиева лаек булды. Шулай ук сокландыргыч яз гүзәле исеменә Поповка мәктәбенең инглиз теле фәне укытучысы Айлита Фаразова иҗат гүзәле итеп Покров Рустамак авыл хуҗалыгының көтүне яңарту технологы булып эшләүче Ирина Золотарева иң оста хуҗабикә исеменә Потап Тумбарлы мәктәбенең инглиз теле укытучысы Анастасия Яковлева һәм Незәкатьле туташ исеменә Алексеев каулынан топограф эшкәртүче һөнәр остасы Анастасия Ягушева билгеләнде. Я очень рада. Мин бик шат. Үз рәхмәтемне миңа булышкан әти-әниме, мәктәп директорына һәм тормош иптәшемә әйтәм. Ул шушы көннәрдә миңа бик ярдәм итте. Без төннәрен йокламадык, әзерләндек. Бу зур хезмәт. Бүген минем хезмәтемне, әзерлегемне югары бәяләделәр. Яз гүзәлен билгеләү мизгелләрендә һәр кешедә соклану, бераз гаҗәпләнү уятып, незәкатьле туташ исеменә лаек булган Анастасия Ягушеваның сөеклесе сәхнәдә үк аңа тезләнеп тәкъдим ясады, кулын сорады. Яз гүзәле бәйгесе һәр кеше күңелендә матур хисләр калдырды. Катнашучылар диплом, бүләк һәм чәчәкләр белән бүләкләнде. Индира Сайфуллина, Руслан Шәйхетдинов, Баулы телевидениесе. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу сезгә җиткерәсе хәбәрләр иде. Алга таба сезне интернет чыганаклардан алынган һава торышы хакында мәгълүмат көтә. Ә мин сезнең белән саубуллашам, исән, имин булыгыз. Беренче март сишәмбе төнлә 12 градус салкын, көндез 3 градус җылы һава торышы көтелә. Көн дәвамында аяз, яумчын көтелми. Җил көньяктан секундына 4 метр тизлектә. Атмосфера басымы 3,3 баганасының 755 миллиметрын тәшкил итә. Һаваның дымлылыгы 75%.